Вот сейчас так обидно, то, что мы досняли наше реалити. А, но на этом не конец же, правильно? Это только начало, наоборот, нашего пути. Это начало нашего пути. У нас впереди столько планов. У нас впереди еще столько работы. И это круто, что работа есть. Төркем белән бәйле булган хатирә ул минем туган көн иде. Минем туган көн иде. Ни өчен? Ну, потому что ни өчен ул спонтанно неожиданнырак булды минем өчен. Бию дәресләре булды моң. Әй, бию дәресләре булды. Ну, биек тә биетек. И кайтырга уже җыенабыз. Нишләптер без калдык, мин аңламам. Айназ китте, кинәт кенә и утын сүндерде. Нишләптер без өйдә киенергә тиеш тәкте. И ишектән керәләр. У дип. Все, загадал. Давай, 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 давай. Шуңа вообще көтмәдем дә мин, теге уйларга килмәде. Туган көнне торт белән керделәр, даже свечкалар белән, алай күптән үткәргән юк, чынлап та туган көнне. Мин гел теге туганнар белән үткәрә идем, туганнар белән гаиләдә булганда, мәктәптә укыганда. Монда универда юк. Не жалко? Не жалко даже вода. У тебя память есть или нет? У меня есть. Вы угадали! Блин. Я, я думаю, размер спрашивали тоже. Блин, это к этому было, оказывается. Смотрите, какие наконец. А, блин, Надевай давай. Большое. Спасибо большое. Йоу, самый раз, Сегодня будем до 2 часов танцевать, пацаны. Все, я говорю. Я решаю. Минем туган көне 29 декабрьдә. И аннан тыш, яңа ел бүләкләре белән бер-берсенә өләштек. Да, тоже. Сейчас, подождите. А, что помочь? Что тебе подать? Давай. Мы зато... Я. Так, это что нужно? Сейчас, подожди. Я понял. Бер бик якты хатирә бар. Ул мин чит илгә киткән идем эш буенча. Аннары кайту көне җитте. Ләкин мине каршы алырга килерләр егетләр дип уйламаган идем. Айдаза приехали встречать с аэропорта, который... Мы думали, что у него рейс 3.05. Оказалось, что у него рейс час 40. Нет, мне кажется, он не нет. Әйдә тегендә барыйк әле, посмотрим. А кайда син автобус күрдең? Вот здесь же справа он стоял. Проезжали мы. Сюда, давай. А вот это автобус что? Нет, это не он. Это он. Это Да, он. это он. Это он. Меня, моя машина там осталась. Давай. Позвоните ему, пожалуйста. Нишлисең әле? Ничәдә төштегез? А? Мин синнән ерак түгел. Кара әле, ә сез ничәдә төштегез самолет белән? Час 40? Ничә? А мы тут сидим, а мы тебя тут ждем. Это был бер, ике, өч. Сюрприз! Вы сейчас на автобусе куда едете-то? Пока. Юк, хәзер ярыйдыр инде. Син безгә жылап килдеңме? Иң истә калганы мин аннары соң дебют чыгышны карагач, кирәкмәгән җирдә елмаюым. Ул инде минем уйлавымча, минем бер җирем җир бар, бер урыны бар. Анда миңа бераз авыррак бирелә иде. Ул Аллага шөкер килеп чыкты. Куллар белән, аяклар белән барысы да теге координацион рәвештә Яхшы барды, җырладым да, куллар да эшләде, аяклар да эшләде, Аллага шөкер. Һәм шуннан мин шатланып елмаеп йөргәнмендер. Ләкин анда җырның тексты буенча елмаерга кирәк түгел иде. Бу караш безнең караш, бу караш безнең караш! Все, работаем в полную ножку. Пробный дубль. Клип истә калды. Бик күп әйберләр белән. Ул көн минем монда теге флеш-картада мәңгелеккә калачак, Алла бирсә. Иң миңа авыр да булды, җиңел дә булды, кызык та булды. Беренче очракта инде иртә белән иртәнге локация, иртәнге төшерә торган урында миңа авыр булды. Биеп чыгып булмый, все косяки за мной, бөтен әйбер минем арт, минем ниндидер элемент килеп чыкмый һәм мин гаепле. Миңа бик нык авыр булды. Рәхмәт егетләргә, алар миңа теге артык басмаска тырыштылар, ярдәм итәргә тырыштылар. Минем аркада берничә, берничә түгел, берничә күп тапкырлар яздырырга туры килде. Мин егетләр алдында да инде уңайсызландым. Ләкин алар аңлыйлар. Аңладылар мине. Мин сиңа дәшәм, син мине тыңла. Күземә кара. Йөрәгемне аңлама. Сине күзлим. Даже когда она нас орет, она, когда нас ругает, но это наши косяки, мы это понимаем. Собрались. И... Мин сиңа дәшәм, син мине тыңла. Сине күзлим. Вы думаете, клип мы сняли там, нам дали 15 дней, чтобы мы сняли этот клип? Да ничего подобного! И я это веду к тому, что за один день мы сделали такую огромную работу. Столько труда вложили, а вы посмотрели всего лишь 3 минуты. Күзләрем йом, җырымны тыңла. Йөрәгеңне ач, каршыга атла. Ләкин син кабат китәсең, йөрәк ярыла. Кара төндә аең булырмын мин. Ләкин миннән бары көләсең син. Ни кирәк сиңа, ни кирәк сиңа, җавабын эзлим. О-о-о-о, башка кызлар арасыннан сине күзлим. Һәр күңелдә син ясаган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Һәр күңелдә син ясаган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Мин сиңа дәшәм, син мине тыңла. Хисләрдән куркма, күземә кара. Ләкин син кабат китәсең, ничек чыдарга? Синең өчен барына әзер мин. Ләкин миннән һаман көләсең син. Ни кирәк сиңа, ни кирәк сиңа, җавабын эзлим. О-о-о-о, башка кызлар арасыннан сине күзлим. Һәр күңелдә син ясаган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Һәр күңелдә син ясаган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Газапланма. Безгә беренче тапкыр егетләр сезнең турында реалити тапшыру, реалити шоу төшерәләр дигәч, без без әле аңлап та өлгермәдек. Реалити нәрсә икәнен без күз алдыйбыз, ләкин ничек буласын, ничек оештырыласын белмәдек. Без бәлки куркып та калганбыздыр. Бәлки ничек буласын белмәгәч бит инде билгесезлек һәрвакытта да куркыта. Нам просто сказали, про вас будут снимать реалити. Но мы не знали, когда это начнется, во сколько это начнется. И просто один день мы спим в квартире. Я ну, слышу, какой-то звук, что ли, был. Открываю глаза чуть-чуть, под одеялом, что ли, был. Ну, это в первой серии будет видно. Ой, вы уже видели это в первой серии. И смотрю камеры. И я про Соню что-то там пробубнил, я сам не помню что. И думаю, о боже, все началось. Айназ, Булат! Булат! Я хочу именно зрителям обратиться. Именно зрителям. Вот я очень много сейчас наговорил, да? И вообще в каждом интервью мы много чего говорим. Что, что Дамир, что Айназ, что Руслан, что я. И просто из этого больше половины вырезается. Это не входит в эфир. Понимаете? Вот серьезно. Вот я хочу, чтобы как-нибудь в будущем вы услышали все наши интервьюшки от начала до конца. Там, я не знаю, хоть 3 часа, хоть 2 часа. И я хочу сказать, что это не будет скучно. Всегда интересно слушать интервью, которые исходят из души. Әни белән сөйләшкәндә мин хәзер түгел, әти белән сөйләшкәндә ат белән нәрсәдер, мин атларны яратайым нәрсәдер шундый сорау булды да, атны алып кайттылар миңа. Бигрәк чабышлы ат иде ул, ул Башкортстаннан аты иде ул. Ул чабышлы иде, аны тотып булмый иде менә. И китте ат чабып. И атыңда трасса бара. Чаба да чаба, борып та булмый. Мин нәрсә булды соң, мин борылмый да, тыкмамый да. Чик мин шуны сикереп төштем аттан. И җибәрмәдем, җибәргән булсам, ат әллә кайчан барган может. Чөнки без атны икенче авылдан алып кайттык. Атның башы әйбәт эшли. Миннән караганда, ну, юк, мин яхшырак эшлим. Атның төрлесе бар. Акыллысы бар, акыл булмаган да. Акыл булмаган тибәргә может. Ни өчен әйтәм сезгә, теге атларның ни бар, рефлексы бар. Сразу әйтәм. Ат артыннан бармас. И тон ат кинәт борылды, тон җыгылдым. И ялгыш җибәрдем, ат китте чабып. Сезгә сөйләдем бугай мин ат турында берсендә фермада инде. Мин бер фермада эшләп алдым. Анда атлар бар иде фермасы. Безгә әйттеләр, коймасын төзергә шуны. Хоп, мин карыйм, ятам уже. Хоп, и очканда рәхәт булды, конечно. Ну карыйм, аяк минем ягында ике аяк атның. Мин әйтәм, ат, мин әйтәм, акылсыз булса әйт, мине болай әйтә алар, может. Ну, история күп хәзер, теге аны сөйли башласаң, вакыт кирәк. Короче, давайте поговорим о какой-нибудь существенно лучшей проблеме. Зачем мы одно и то же выступление, выступление? Кроме выступления еще есть ряд многочисленных проблем, которые надо решать. Я вообще не понимаю. Ты строишь дом, но ты сделай парковку именно на столько машин, сколько проживает в этом доме. Постарайтесь сделать так, чтобы хотя бы на одну квартиру одна машина всегда была. Еще хотел бы сказать про парковки, которые у нас... Менә миңа калса, иң истә калганнары ул баштагы серияләрдер инде. Нәрсә буласын белмисең, әле яңа төшерелә генә башлады, шуңа күрә теге шул балаларның кебек күзләре акайган, бер әйбер дә аңламыйсың нәрсә була икән, нәрсә ничек икәнен вообще. Айназ, тизрәк! Ту-ду-ду-ду-ду. Сиңа сюрприз. Өч кеше бер газ плитәсе өстендә. Я мужик. Нет, Я мужик сделаю. нельзя әйтергә. Мужчина. Я мужчина. Утырдык! Брат, акробат. Все, Булат, красавчик. Ты красавчик. Кая киттең? Чыкма! Һәм бөтен макарон төшеп китә дип уйлыйсыздыр инде. Мин дә шулай уйлыйм. Паста тоже очень вкусная. 7, 8, 9. Всех порвем, кто не верит. Ну, а Поверит. по времени это сколько? Слушаем друг друга. Җиңәргә кирәк алар. Да, номер пора. Слушай, мин әйтәм икән, мәсәлән, шунда-шунда Юк. тыңлыйсың. Мин сиңа әйтәм икән, син миңа или короче. Шуны эшлибез. Ну, иң беренче. Сообща. Алар килгәндә Ну, я сама инде. Давайте сделаем дуэльки. Можно я не буду играть, я обижусь? Ну хорош! Все запомнится. Реально сам... А, нет, ладно, шучу. Шучу. Запомнится больше всего момент, где у нас был фан-митинг, где я первый раз в жизни давал уроки по хип-хопу, где мы играли в пинбол, где мы выступали, нам кричали, и подходили потом фоткаться очень много людей. Егер әкрен генә ярама. Смотри, я хал... Әйдә. Стоп, стоп! Домир, син кая киттең соң анда? Шучу, шучу. Это Булатны страховать. Күтәрәбез әйдә. Булат, ничек син? Менә шулай итеп күтәрә аласыңмы, егетләр? Менә шулай. Эй, Үтерәсез, егетләр. Сез икегез, егетләр. Булат. Күтәрәсең ике почманы. Әйдә, уртадан мин күтәрәм. Әйдә, мин моннан Стоп, күтәрәм. тяжело! Әйдә. Әйдә, Булат, түз инде, пожалуйста. Мин, пожалуйста, мин беренчерәк кычкыра башладым. Макс Барских. Берега. Корабли. Корабли. Берега. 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 Уф, Аллаһу шөкер. Барган, рәхмәт. Сейчас скажу, как называется. Сейчас, не говори, не говори. Не говори, я сам скажу, ладно? Пожалей меня, сейчас. Без бит синең белән соперниклар так-то, Булат. Мин сиңа әйтер идем, Сейчас. братан. Нет, на какую букву только скажи, я что-то забыл, вылетело. Мин беләм, мин беләм. Эльмира Сәйманова синең белән. Все, бетте. Уф, Аллаһу шөкер, Аллаһу шөкер. Братан, күрдеңме, вообще яхшы булдымы? Барысы да шундый үзебезгә якын, һәрберсен кичердек. Хәзер дә, хәзер менә сезгә сөйләп утырганда да мин ОФПны да искә төшерәм, акробатиканы да искә төшерәм. Ниндидер шундый бер ни утыра эчтә. Бу булган әйбер, әйме, һәрберсе якын. Төшерелгән вакытта кайсы бер җирләрдә авыр булгандыр, әйме? Ләкин ул моментлар хәзер инде искә төшер, шундый җылы итеп, рәхәт итеп искә төшерелә. Дөресен әйткәндә, әлеге мизгелләрне мөмкинлек булса, кайтарып яңадан төшерик әле дип әйтер идем. После того, как ты назовешь меня Булат Абы три раза подряд громко, только тогда я открою им балконную дверь. Булат. Абый. Булат. Абый. Булат. Абый. Булат. Абый. Булат. Әйдә, алачы. Короче, ул лидер түгел бүген. Держи, держи, держи. Ыргыттымы? Беседка! А, красавчик. Беседка! Для Вот это алмадан да сетка тора. Недавно только начали, недавно только вставал. Недавно я открывал глаза, что-то пробубнил в камеру. Недавно я был лидером фальшивым. Лидер однодневка. Эй, я сейчас обижусь. Недавно мы ходили в аквапарк. Недавно были на концерте, недавно у нас был фан-митинг. Тут уже все. Конец. Конец нашего реалити. Но, как говорил до этого, все хорошее заканчивается быстро. Но на этом не останавливаемся, идем дальше. И все хорошее еще впереди больше. И больше хорошее еще впереди. Это то место, где должен быть трицепс, да? Да, да. Т. Т. Адреналин. Тук-тук-тук-тук. Зая. Тук. Ну твоей головы. Ишек. Но. Тук-тук-тук. А, ишек тавышларымы? Ты Әйе. ишек тавышлары. Әйе. Ул сезнең урында. Ай, блин, как там? А, куян. А, кеше. Нет, вау! Кеше. Этлек! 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 Извини, что отвлекаю. Я собираю номера самых красивых девочек. Можете дать свой номер? Даша. Даша? Так, Даша, Даша, извините, пожалуйста, если вы увидите этот выпуск, но я вам не позвоню, я еще татарчик. Но Арина, Алина Гузели, держитесь. Аларга безнең белән ошамады кебек. Есть! Или Это, ты сразу замочишь? Это сложно, хоряга! А ты говоришь, легко, легко, там что-то... Изи. Беләсезме, бу көннәр, бу төшерелгән вакытлар зря юкка булмасын иде. Тамашачылар без әйтәсе килгән фикерне аңласыннар иде. Дөрестән дә артист кеше сәхнәгә чыгып матур күлмәк киеп кенә басып торырга тиеш түгелдер дип уйлыйм. Үз өстендә һәрвакытта да эшләргә тиеш. Үзенең материалы турында уйланырга тиеш. Бу реалити шуны күрсәткәндер һәм тамашачы да безне аңлап һәм инде үзенең фикерен үзгәрткәндер дип ышанып калам. Исәнмесез? Исәнмесез? Оештыручылар гомумән белмим, аның хәтле баш мие каян бар, каян барлыкка килгәндер аларда. Ләкин без уйламаган әйберләрне, без көтмәгән әйберләрне оештырып чыгу бу талант, бу без күпме генә уйласак та, гадать итсәк тә, әмма бер ялгыш кына да эләкмәдек бит. Ә әниләр көнендә без гомумән теге сүзсез калдык. Айдар Галимовны көттек бит инде. Я еще хочу сказать благодарность нашим операторам, которые были с нами. Они такие большие молодцы. Вы думаете, они спят по 6-8 часов? Им надо снимать нас, во-первых, до ночи. Во-вторых, потом после этого, вот они, они нас досняли, все слить информацию, потом еще монтировать. Они целый день на нас смотрят. И ты думаешь, не надоели ли мы им? Они и так нас видят, и еще в экране монтируют нас по миллиону часов. Это очень большой труд. Мин монда булуым белән рәхмәтле Аллаһ Тәгаләгә. Монда әлеге Продвижение иҗат студиясе белән җитәкләүче Альберт Наилевич белән Назил Сурунага зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Егетләргә бик зур рәхмәт. Һәрберсе белән без бер-беребезне аңлый башладык. Хәленә керә башладык кебек. Мин бик шатмын егетләр белән эшләвемә. Все, у меня все. Я не могу больше. Можно?